Менә бүген 11 январь 2024 ел без Куян авылы хатын-кызлары барыбыз да Свода булган үзебезнең якташлар өчен, райондашлар өчен тукмаш басып, аларга җибәргә дип җыелдык. Инде барыбызның да теләк шул бер инде сугышлар битеп, шундагы безнең район сугышчылары авылдан да бар безнең исән-имин генә өйләренә, семьяларына кайтып, тыныч тормышта матур итеп яшәргә дигән теләктә калабыз инде. Бу теләк инде безнеке генә түгел, бу бөтен Россия күләм теләк инде. Моның өчен бөтен кеше шушылай җан атып тора. Инде Ходаем сугышлар битеп, дөньялар тынычланып, балалар инде һәрберсе үзе семьясына кайтып, рәхәт тормышта яшәргә язсын.